Нәҗип кәҗә бәтиләрен бик ярата иде. Әтисе аңа бер кәҗә бәтие бүләк иткәч, ул җәй буе аны үзе карап үстерде. Ашатты, эшертте, аның белән бергә уйнар булды. Кәҗә бәтие дә Нәҗипкә бик нык ияләшкән иде. Бер дә аның артыннан калмады. Нәҗипнең әтисе улын кат-кат кисәтте. Улым, сак бул, ишекне ачык калдыра күрмә, югыйсә кәҗә бәтие керер дә монда бөтен нәрсәне җимерер. Көннәрдән бер көндә Нәҗип тупны алып чыгам дип өйгә йөгереп керде. Әлбәттә, ул әтисенең сүзләрен истә тота иде, ләкин бу юлы мин бит тиз генә керәм дә чыгам дип уйлап ишекне япмыйча калдыра. Ул кәҗә бәтиенең шунда ук аны эзләп кергәнен күрми дә кала. Кәҗә бәтие залда торган зур күзгене күреп, аңа якынлаша башлый. Аңа таба да нәкъ үзе шикелле кәҗә бәтиенең килгәнен күргәч, кәҗә котыра башлый. Хәзер мин сиңа күрсәтәм монда кемнең хуҗа булганын, дип уйлап куя да, кәҗә бәтие бөтен ачуы белән көзгегә атыла. Көзге шәлперәмә килә. Эх, әгәр Нәҗип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ни рәвешле басым ясап, үзенең кечкенә яшьтәге сахабәләренә насихат биргәнен белгән булса, атасының сүзеннән бер кайчанда чыкмаган булыр иде. Расулуллаһ Абдуллаһ бин Гамрга булай дип әйтә торган булган: "Әтиеңнең сүзен тыңла."